Yakuşkina авыл җирлегенә эш Салдакай, Абрыскина һәм Якушкина авыллары керә. Җирлектә 377 хуҗалык исәпләнә. Аларда 1258 кеше яши. Авыл эчендә яхшы юллар булмау салада яшәүчеләр өчен иң зур проблемаларның берсе. Көзен язын машина белән түгел, резина итекләр белән көчкә кереп чыгып йөри идек дип искә ала Абрыскина авылында яшәүче Сандрюхиннар гаиләсе. Хәзер вакташ түшәлгән юлда рәхәтләнеп йөриләр. Грязи нету, нигде не застреваем. Пычрак юк, бер кайда машина батып калмый, шулай ук урамнарда ут юк иде. Хәзер теләсә кайсы вакытта урамга чыксаң бик якты. Зират буйлап барганда, андагы чисталыкка, коймаларның төзеклегенә күңеле сөенә. Референдумга бөтен халык теләп килә. Үзара салым акчасын җыюда халык актив бездә. Әле акча күләмен тагын да күтәрергә була. Үзебез өчен бит. Приходит с желанием. Абрыскин авылында 212 кеше яши, биредә 1350 метр 5-нче линия ут чыбыкларын тарттырганнар. Хәзер авыл халкы электр утлы һәм юллы булган. Киләсе елда бу авылда елга аша кичкенә күперне төзекләндерүне планлаштыралар. Анысын да үзара салым акчасына башкарга ниятләп торалар. Весной и осенью здесь была у нас грязь. Язын көзен урамнарда машина белән үтеп йөрергә бик кыен иде. Үзара салым акчасына зиратларның коймаларын ясадылар, электр утлары үткәрделәр. Бу авыл өчен бик яхшы ярдәм. Үзара салым акчасына юллы булганнарына Салдакай авылында яшәүчеләр дә сөенә. Быелгысына 120 метр Комсомол, Октябрь урамында 330 метр юл төзекләндерелгән. Карл Маркс урамындагы 322 метр юлны үткән ел яртысын, быел исә калган өлешен төзекләндергәннәр. Программа гамәлгә кергән беренче елларда халыкның фикере төрлечә була. Ул чагында балик булганнар яшенә җиткән, эшли алган һәр кешедән 250 сум акча җыйганнар. Студентлар физик мөмкинлекләре шикләнгәннәр. Бөек Ватан сугышы ветераннары, аларның тол хатыннары азат ителгән. Иң беренче салым акчасын 5 зиратта 2814 метр коймалар тоту, территорияләрне тәртипкә китерү, зират эшләрендә ишекләр төзү, төрле инвентарлар алу өчен кулланалар. Беренче башлаган елны авыррак иде, халыкка аңлату бик авыр булды. Нәтиҗәсен күреп, менә зиратларны чистарта башладык, коймалар тоттык. Нәтиҗәсен күреп, бәңгесе кенә халык бик актив катнаша. Акчаның кая киткән күрәләр, күпме хөкүмәт бергән күрәләр. Һәр даим тикшереп торалар. Һәрбер анарсың тамыр кызыгы халыкны җипси яшәү итә башлан. Нәрсә эшләргә, ничек эшләргә икән. 5 ел эчендә күләмле эшләр башкарылган Якушкин авыл җирлегендә 3 авылда да сулыклар янында янгын сүндерү пирслары булдырылган. 2 елга 3 авылга урамнарда 59 энергия саклагыч яктырткычлар куелган. Бу айда 41-не куярга планлаштырылган. Халык нәтиҗәләрне күреп тагын да активлашкан. Хәзер үзләре күбрәк җыярга дигән тәкъдим белән чыккан. Мы каждый год участвуем в этом референдуме. Без һәр елны референдумда катнашабыз, үзара салымны ирекле түлибез, чөнки без нәтиҗәне күрәбез, акчалар максатчан тотыла. 10 елда 627 мең акча җыелды. Шушының инде без менә зәрләргә тоттык. Менә бетерәбез, бөтен фонарларны алыштырабыз. Энергосберегательләр шулар куябыз, шуның өчен безнең сельсовет эчендә 100 лампа булачак, бөтенсе энергосберегательләр булачак. Гражданнара үзара салым акчасын җыю программасы гамәлгә кергәннән бирле Якушкина авыл җирлегендә халыктан 921 200 сум акча җыелган. Моңа республика бюджетына 3 миллион 684 800 сум акча өстәлгән. Гомуми сумма 4 миллионнан артып китә. Халык нинди максатларда аның тотылачагын белеп тора, файдасын тоярга өлгергәннәр. Шуңа күрә бу ел 300 сум җыярга дигән уртак фикергә килгәннәр. 19 елда инде безнең расходлар күбәйде, без суларны су кыйларын нормативка китермәкче булабыз. Шуның өчен бәясен дә күтәрдек. Киләсе елда инде бер кешедән 300 сумга дип планлаштырабыз. Бу халыкның үзенең фикере, халыкның үзенең тәкъдиме. Референдумда җирлектә яшәүчеләр катнашабыз дип торалар. Үзара салым акчасына үзләре яшәгән авылның социаль йөзен үзгәртергә мөмкин икәнен яхшы аңлый сала халкы. Акрынлап, әмма ныклы адымнар белән.